Жиылышы біттікмі? Исәмісіз, хөрмәтле коллегалар. Біз бүгін балалар үшін фәнни таным білу өлкәсіне қараған китапларын нәшр ету турында матбугат конференциясына жиылдық. Қонақтарыбыз белән таныштырып итәм. Илдар Камил улы Сәгъдәтшин, Татарстан китап нәшрияты генераль директоры. Айсулу Фарса кызы Галиева, Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты редакциясы мөдире. Традиция буенча башта кунакларга сүз биреп, алар чыгыш ясар һәм аннары сорауларга күчербез. Илдар Камил улы, ниндирәк яңалыклар белән килдегез? Таныштырып китсәгез. Бүгін келген $350 миллионнан артық китап нәшр ителгән. Дәне белән санасак, никадәр исемдә икәне анысы тагы бик күп, андый мәгълүмат сакланмаган да хәтта. Төрле елларда, төрле күләмдә китаплар басылган, хәтта ел дәвамында 600 исемдә басылган елларда булгалаган. Ул да булса 60-нчы елларда, бу 600 исемдә елда ничә көн икән чамаласагыз, бу көненә 2-3 китап чыккан дигән сүз. Бүгенге көндә кызганычка каршы андый тиражлар алай ук юк, әмма ләкин уртача менә башка регионнар, хәтта федераль нәшриятлар белән чагыштырганда безнең хәлебез Аллага шөкер дип әйтерлек. Елына без уртача 200-гә якын исемдә китап нәшр итәбез. Алар арасында дәреслекләр дә бар, сүзлекләр дә, менә шул исәптән балалар өчен фәнни китаплар да, балалар өчен башка китаплар да. Гомумән алганда, менә шу 200 китапны алыйк елына. Төрлечә була инде. Кайсы бер елны 170 була, кайсы бер елны 230 була. Шул уртача сан инде соңгы елларны алганда 200 ләп. Гомумән алганда тагын бер статистик санны әйтәсем килә. Бу инде китап сатуга кагылышлы сан. Ул да булса бөтен Россия, Рәсәй территориясын күздә тотсак, сатылган китапларның 70% диярлек ул балалар өчен китаплар Россиядә. Һәм Татарстанда бу саннан калышмый, иң күп сатылган китаплар ул балалар өчен китаплар. Һәм бүген элек шактый гына критика ишетергә туры киләдер, балалар өчен китаплар аз, аны күбәйтү ягын карауны теләп безгә мөрәҗәгатьләр дә килгәләде. Һәм бүгенге көндә инде әйтергә кирәк, без шактый гына көч куеп, балалар китапларын арттыру буенча, юнәлеше буенча эшне алып барабыз. Айсулу бу эштә җигелеп дип әйтерлек эшләп килә. Һәм бүген нәтиҗәсе буларак, бүген безнең кибетләребездә 100дән артык исемдә балалар өчен татар китаплары бар. 100дән артык исемдә. Һәм алар алышынып тора, сатыла тора, без чыгара торабыз, бастыра торабыз. Һәм инде бүгенге проектка килгәндә, бу проект шактый гына халык тарафыннан да, укучылар тарафыннан да хуплап каршы алынган проект. Instagram битләрендә дә кызыклы комментарийларны укырга була. Алар безне шатландыра һәм киләчәктә дә бу эшне дәвам итәр өчен канат бирә дип әйтәсем килә. Бу проект безнең уртак проект. Бу Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә һәм Татнефть акционерлык җәмгыятенең рухият ничек благотворительный программасы, рухият программасы белән берлектә эшләнгән. Һәм дә инде Рәсәй күләмендә танылган нәшриятләр белән бергә эшләнгән шундый нәтиҗә дип әйтәсем килә. Моның 5 китабы Расмен нәшрияты белән эшләнелгән, берсе
Эксмо нәшрияты белән. Менә Эксмо нәшрияты менә шушысы. Монда инде төрле нечкәлекләр бар. Мәсәлән, Эксмо нәшрияты белән безнең эшчәнлегебезне тагы да киләчәктә ныгыту һәм арттыру күздә тотыла. Әмма беренче адым буларак менә бер китаптан башладык һәм киләчәктә инде бу эш матур итеп дәвам итәчәк дигән өмет бар. Расмен китап нәшрияты белән инде безнең шактый элемтәбез шактый, ул дәреслекләр буенча да элемтә бар безнең ул нәшрият белән, шуңа күрә алар безнең дусларча безгә хәтта бу китапларның тиражын үзебезнең теләгәнчә 10 меңгә кадәр үзебез теләгәнчә бастырып бирү мөмкинлеге белән ризалаштылар. Шуңа күрә дә бу моның максаты шушы тиражны, иң төп максаты инде бу тиражны безнең балаларыбызга җиткерү һәм аны менә шушы без инде аны балалар бакчаларына илтеп тараттык сентябрь аенда. Гомуми тиражы 23 меңгә барлыгы. Шуның 18 меңе балалар бакчаларына таратылды. Безнең республикабызның бүтән барлык диярлек балалар бакчасына барып җитте бу китаплар. Инде аның күләме һәм теге балалар бакча кайсы берсенә берәү тия, кайсы берсенә икәү тия дигәндә, аны безнең Министерство образования тарафыннан эшләнгән разнарядка буенча тараттык без. Ул инде аларның разнарядкасы ул теге бала саны буенча да карый, инде татар мәктәпләре истә тотып, шул бүтән алар белгечләр, шуңа күрә белгечләр кулыннан алып без таратып чыктык шушы китапларны. Һәм шуны әйтәсем килә, иң беренче бу күптән көтелгән китаплар, аны теге без аны менә 5 китап иттереп чыгардык. Аны Айсулу бәлки әйтер. Ул бастыру бик тиз шикелле. Менә типографиягә тапшырдым да, бер ай дигәндә шушы 5 китап чыкты да. Әмма ләкин аны типографиягә тапшырыр алдыннан әле шактый аны тәрҗемә эшләре, менә шул юридик эшләре бар бит инде. Менә аның өчен тулайым алганда почти 1 елга сузылды инде бу проект. Һәм шунысы шатландыра. Аллага шөкер, безнең дип әйтәм мин, бу безнең комиссия, үзем дә комиссия әгъзасы буларак һәм дә инде комиссия әгъзасы булмасам да бар безнең комиссия дип әйтеп йөрергә, чөнки ул безнең телебезне яклый торган комиссия. Һәм шушы безнең комиссиябез һәм безнең президентыбыз ярдәме белән бу проект киләчәккә дә дәвам итәчәк. Инде бүген шушындый тагын 10 китап чыгару турында карар кылынды һәм инде бу 10 китап шушы сериянең дәвамчысы. Әгәр дә булса безнең теге балалар бакчаларына булса, киләсе чыгачак 10 китап ул инде безнең мәктәпләребездә нинди класслар диләр әле? Башлангыч классларга мәктәп китапханәләренә таратылачак. Башлангыч класс мәктәп балалары өчен. Кыскача менә минем мәгълүмат шулай. Айсулу бер ничә сүз өстәсәң? Асыл ханым, менә шушы китаплар турында бераз эчтәлеген ачып бирсәгез, нәрсә турындалар, кемнәр өчен эшләү, аларны белән туплау сезгә авыр булдымы? Шулай ичке кухняны бераз ачып бирсәгез иде. Рәхмәт. Рус телендә чыккан әзер китапларны чыгару әлбәттә ул безнең өчен кыен булмады инде, чөнки китап бар. Рус телендә Кошки и котята дигән китап бар. Безнең монда төп эшебез ул тәрҗемә итү. Адекват тәрҗемә ясау, балалар аңларлык итеп тәрҗемә ясау. Эшләү узган ел шушы вакытта башланган иде. Башта бик узак итеп без аның китапларын сайладык, китапларын килештердек. Ниндирәк китаплар булырга тиеш, ниндирәк китаплар барып җитәргә тиеш икәнлеген. Һәм менә шушы исемдәге китаплар расланганнан соң эшне башладык. Сентябрь-август аенда безнең китаплар чыккан иде. Каядыр 8 ай дәвам итте инде әлегә эш. 1 ел түгел икән. Әйе, менә китапларны күрәсез инде. Минем тәнем, псиләр һәм пси балалар, зур машиналар, су асты дөньясы. Һәм менә бездә бит инде балаларга нәрсә кызык икәнлеген өйрәнеп торабыз. Менә
безнең ассортиментта дип әйтәсем килә булмаганрак китаплар сайланды. Һәм дә инде менә заманчада менә без кичкенә чакта вертолетлар белән кызыксынадыр идек. Менә ул вертолет та, самолеты да бик сирәк кенә очадыр бит инде безнең көтүлек җирләрендә. Бүгенге көндә кая карама вертолетлар оча һәм шуңа күрә балалар да шундай әйберләр белән күбрәк кызыксыналар. Инде песиләр, этләр ул инде гомергә балаларыбызга әзрәк кенә тәрбияви яктан аларны йомшак итеп, матур итеп тәрбияви яктан ниндидер йогынты ясар өчен. Шуңа күрә мондый китапларга балаларда кызыксыну уянган булса да, элек алар рус телле китапларга мөрәҗәгать итә торган булалар. Менә бүгенге көндә инде менә шушы үзебезнең татар телендә дә бу китапларны уку һәм өйрәнү мөмкинлеге тудырылды. Айсулу сөйләде безнең дисез. Менә бакчаларны китап белән тәэмин итү ансы әлбәттә яхшы. Китап кибетендәләрне күрергә мөмкин микән? Менә шуңа күрә әйтүем, гомуми тиражы 23,000 булса, 18,000 балалар бакчаларына таратылды. Һәм калган тираж 5,000, бу һәрбер менә бу китапның 1,000 тиражы. Ул безнең китап кибетләрендә безнең сайтыбыз аша сатып алу мөмкинлеге бар. Һәм дә инде безнең шундый бер аны аңлата башласам инде бер система бар. Ул безнең оптом китапларны сатып алучыларга мәгълүмат җиткерү эше буенча инде. Менә безнең ул 500дән артык контрагент дип әйтәбез инде. Бездән күпләп китап сатып алучылар бар. Ул узган ел белән чагыштырганда 13%-ка артты бу күрсәткеч. Узган ел 500-гә җитәрәк булса, бу ел 500дән артык китап сатучыбыз бар. Алар да заказ биреп үз кибетләрендә сата алалар. Һәм шуны әйтәсем килә, без аны бу матбугат конференциясе алдыннан тикшереп караган, китап сату эше шактый гына яхшы бара. Һәм менә нәкъ Татарстанда яшәүчеләр арасында. Мәсәлән, без моны Мәскәү күргәзмәсенә алып барган, Мәскәү күргәзмәсендә алучылар бик сирәк булды. Аларга русча күбрәк кирәк, русча күбрәк кызыксындыра. Инде менә монда безнең сатып алучылар арасында инде нәкъ менә Татарстан җирлегендә яшәүчеләр күбрәк. Шулай итеп, менә шушы 5 китапны сатып алырга мөмкинлек бар, әмма ләкин менә шушы китапны мөмкинлек юк. Моны шул балалар бакчасында гына күреп була, чөнки Эксмо нәшрияты безгә сату, әйткәнемчә, юридик төрле килешүләр була. Бу Эксмо нәшрияты белән килешү нигезендә бу китап сатуга чыкмады. Алар аны бәлки үзләре бастырып сатырга фикерлиләрдер. Әмма ләкин килешүнең таләпләре шундый. Инде менә расмен биргән таләпләр буенча, менә әгәр дә без аның һәрберсен 3,000 нәшр балалар бакчаларына 1,000, 4,000 күләмендә бастырдык бит инде. Хәер әле 6,000 күләмендә бастырылып безнең хатыбыз бар. Теге 10,000-гә рөхсәт бирделәр алар. Уйламый нитми, әгәр дә менә шундый кешеләр белән эшләү дә рәхәт, җайлы да, расмен нәшриятының җитәкчелеге дә инде 5 куллап ризалашты. Алар бу китапның киләчәге менә татар телендә дә киләчәге булуы аларны бик каты сөендерде. Шуңа күрә безнең киләчәк планнарыбыз да расмен нәшрияты белән элемтәне ныгыту, бу өлкәдә эшне дәвам итү. Бәлки сорауларга күчеп барабыз. Бәлки сорауларыгыз булыр. Миңа радиода чыгыш ясаганда шундый сорау биргәннәр, менә шушы вертолетлар, самолетлар аларның татарлыгы нәрсәдә дип. Аптыраган. Хөрмәтле коллегалар, рәхмәт итегез. Бармы сорауларыгыз? Татар информ. Хәерле көн, Татар информ, Гөлүзия Ибраһимова. Менә бу китаплар аңлавымча алар бөтенләй тәрҗемә нигезендә эшләнгән, әйме? Бармы менә безнең мөмкинлек, дип әйтик инде, галимнәр, бәлки белгечләр үзебезнең иштер төзү дип әйтик, әйме, энциклопедияларны. Бар, ул булган да, бездә Татарстан китап нәшриятында чыккан китаплар да шактый. Шул ук балалар энциклопедиясе сериясе да бар. Һәм моны сер итеп кенә әйтәм, киләсе елга без шундый 2 китапны үзебезнең планга да кертәбез, үзебез эшләргә инде. Моны сер итеп кенә. Калган Айсулу өстәп әйтер,
ол бу нинди китаплар барын яттан белә бөтенсен. Һәм нинди Кызыклы химия дигән китап бар. Казан дәүләт университетының галиме, химия фәннәре докторы эшләгән. Аннарысын кызыклы география дигән бар. Андый китаплар бар ул. Кызыклы грамматика ансы инде Вәлитовлар эшләгән күптәнге китап. Ләкин кечкенә балалар өчен безнең үзебезнең авторлар эшләгән дидактик карточкалардан башка әйберләребез юк иде. Кызганыч, менә Илдар Камилович бөтенесе дә әйбәт, безнең авторларыбыз бар дисә дә, менә мин шушы микрофонга әйтергә мәҗбүрмен, безнең нәниләр өчен, мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен фәнни танып белү китаплары язучы һәм мәктәп балалары өчен язырга атлыгып торучы авторларыбыз юк. Мин бик балалар тәрбиячеләре белән фокус группалар оештырып, балалар фикере белән бергә шуларның фикерен тыңлап, киләчәк мин әйткән, сер итеп кенә әйткән шушы ике проектка аларның эше кергән. Фокус группа берничә тәрбиячене алып, без берничә балалар бакчаларыннан аларның фикерләрен тыңлап, ниндирәк әсбаплар кирәген ишетеп, шундыйрак планнар безнең. әйе, ул кулъязмалар килде инде, алар 4 әсбап булырга тиеш. Алар әз генә башкачарак. Ләкин менә мөрәҗәгать итәсем килә, әгәр безнең авторларыбыз бар икән, шундый китаплар эшләргә теләге булган кешеләр бар икән, рәхим итеп кулъязмаларын алып киләләр, тәкъдим итә алалар безгә. Чөнки мондый әйберләр безгә кирәк. Шул ук пси балалары турында мәсәлән, әйме, шул ук балачак энциклопедиясе, ул безнең ярым эш дәфтәре, ярым танып белүгә корылган китап бит инде ул, әйме. Аны эшләрлек кешеләребез бар бит безнең. Шул ук дидактик карточкаларны ясаган вакытта төсләр, саннар, хайваннар, агачлар, кошлар, без алар белән эшләдек инде. Белмим, түземлек җитми микән утырып эшләргә. Редакторлар, нәшрият үзе моның белән тотып алып шөгыльләнә алмый дип әйтмәс идем, ала әлбәттә кирәк вакытта, ләкин нәшрият моның белән үзе шөгыльләнмәсә әйбәтрәк, чөнки һәрбер китапның үз авторы булырга тиеш. Һәрбер кешенең үзенең белгән юнәлеше һәм ул шул юнәлештә эшләргә тиештер. Редакторлар бу очракта алар шул китерелгән кулъязманы матурлап, рәтләп чыгаручылар гына. Димәк, хәзерге вакытта аны эшләү өчен ничектер тәрбиячеләр, бәлки анда психологлар белән ниндидер шундый төркем күз алдында тотыла. Инде оешкан безнең нәшрият барышында без берничә тапкыр очраштык инде. Менә киләчәктә балалар бакчаларында файдалана алырлык, менә алар фикеренчә файдалана алырлык нинди әсбаплар кирәклеген алардан тыңлап, бергә хәтта аларның кулъязмалары, менә Айсул әйткәнчә, 4 кулъязма кирде бит инде алардан. Әмма бу бик җиңел эш түгел. Менә Йолдыз апа утыра, ул аны мисалы, балалар өчен гомумән язу эше, ул иң авыр әйберләрнең берсе. Минем әни дә гомергә балалар белән эшләгән. Мен ул яктан да беләм, аның өчен бердән син үзеңә ничә яшь булуга карамастан, син үзең дә бала телендә сөйләшә белергә тиеш. Андый кешеләр сирәк. Бармы тагын сораулар, коллегалар? Мин сорау бирәм әле үземдә. Илдар Камилович, менә татар телендә китап нәшр итү отышлы, табышлы бизнесме? Аннары китап сату күләме белән сез канәгатьме базарда? Фикерегезне әйтсәгез. Канәгать дип әйтерлек икенче соравыгыздан башлыйм инде. Әгәр дә без канәгатьләнәбез икән, бу инде бер нәрсә эшләргә дә кирәк түгел дигән сүз шикелле тоела сезнең соравыгыздан. Әмма ләкин без бер кашан да канәгать булмаячакбыз китап сатудан. Әмма аңа карамастан, менә 9 ай, узган елның 9 ае белән чагыштырып, инде быелгы саннарны да чагыштырып карадык. Ул пресс-релизда да бар. Безнең сату күләме 3 тапкыр артты. Бу инде пандемияга карата да бәлки, әмма ләкин ул кимегәне булмады әле. Мин 7 ел дәвамында нәшриятта эшлим, һәм шушы 7 ел дәвамында әле сату күләме кимемәде бердә. Без китапларыбызны, Аллага шөкер, теге төрлечә әйтәләр, аны инде теге китап укучы юк дип тә сөйләүчеләр бар, зур җитәкчеләр арасында, әмма ләкин минем фикеремчә, ул кешеләр
үзләренә карап ниндидер фикер йөртәләр. Менә үзләре укымыйлар икән. Димәк, башкалар да укымыйлар. Әгәр дә син электрон китап укыйсың икән, димәк, башкалар да шуны гына укыйдыр дип уйлыйсың. Әмма ләкин бүгенге көндә электрон китап укучылар да бар. Мондый басма китапны яратучылар да бар. Хәтта аудио китапны укучылар да өстәлә, тыңлаучылар. Шуңа күрә монда өмет бар, өмет юк түгел. Һәм китап укуга мода дип әйтик инде, ул менә әгәр дә без чит илләрне дә карасак, чит ил тәҗрибәләрен, ул яңадан кире әйләнеп килеп бара. Беренче сорагыбыз нәрсә иде? Отышлы бизнесмен. Отышлы бизнес дигәнне, монда инде Татарстан китап нәшрияты, ул табышлы бизнес. Менә әйткәнемчә, менә мин монда эшләгән дәвердә әле ел сайын дәүләткә табыш китерә торган оешма. Bütün безгә бирелгән ул бит инде планнар өстеннән төшерелә дәүләт тарафыннан. Һәм bütün планнар тормышка аша. Планны эшләмәү очраклары теркәлмәде әлегә. Һәм булмаячак дип өметләнәбез. Һәм инде Татарстан китап нәшрияты киләчәктә дә шулай үссен өчен мин үземнең торганны һәм үземнең көчемнән килмәгәнне дә эшләргә әзер. Һәм киләчәге Алла бирсә өметле һәм уңышлы булачак дигән фикердә торабыз. Ә инде менә бүгенге темага килгәндә, инде бу безнең комиссия белән берлектә эшләнгән проектларның берсе, андый проектлар бихисап. Алар турында сөйли башласам, бүген кичкә кадәр сөйләргә була. Бу шушы проектларның берсе генә. Аллага шөкер, комиссияга һәм президентыбызга мондый проектлар булганы өчен рәхмәт әйтәбез. Миндә дә бер сорау бар. Бу татар телендәге мондый китапларның ихтияҗы каян килеп чыкты һәм кем тарафыннан? Ихтияҗы балалар тарафыннан килеп чыга. Бүгенге көндә әйткәнемчә, сатылган китапларның 70% балалар өчен булган китаплар. Һәм бездә менә Айсулу әйтеп алды инде, менә шушы балалар мәктәпкәчә балаларга булган китапларның әзлеге булуына карап, шушы китапларны сайлап алынды инде. Бу китапларны без комиссия белән берлектә бергә сайладык. Бу китапларны сайлауда шулай ук тәҗрибәле шундый фокус группа җыелып сайлап алынды. Алар күбрәге 10-15 еллар. Шушы санлап алды һәм сайлап алу мөмкинлеге бар. Менә конкрет инде балалар бакчаларымы, әти-әниләр үзләреме, кемнәр менә татар телендә булса иде бу китаплар дигән сүзне беренче кем әйтте? Шушы Безнең фикерне. маркетинг бүлеге бар нәшриятта. Һәм маркетинг бүлегендәге сатучылар алар һәр вакыт сатып алучылар белән аралашып сөйләшеп торалар. Без үзебез китапханәләргә укучылар белән очрашуларга йөрибез бит инде. Безнең авторларыбыз йөри, үзегез дә йөрисез, әйме? Һәм аннан кайтып әйтәләр безгә, менә шундый әйберләр кирәк, мондай әйберләр кирәк дип. Минем үземә дә әйткәннәр булды. Менә танып белүгә кагылышлы әйберләрне. Нәрсә өчен ул? Ярый, безнең әти-әниләр бала туганнан соң алар бишек җыры җырлыйлар, бер-ике төрле такмак әйтәләр, аннары соң Тукайны сөйлиләр, Муса Җәлилне беләбез без, Абдулла Илишне беләбез, башка бер кемне дә белмибез. Әдәбиятны әзме күпме беләбез. Баланың мөхите бит әдәбият белән генә шикләнми. Безнең татар теле дигәндә әдәбият, мәдәният битте китте вәссәлам, башка әйбер юк шикелле, башка темага без сөйләшә алмыйбыз. Техника турында нишләп сөйләшмәскә безгә, медицина турында нишләп сөйләшмәскә безгә, география турында, табигатны өйрәнү турында нишләп сөйләшмәскә. Баланың шушы өлкәләрдә белемнәрен арттыру өчен, тел мөхитен киңәйтер өчен нәкъ менә шушындый фәнни танып белү китаплары кирәк. Без бәләкәй чагында, мин бәләкәй чагында дип әйтим инде, кем ул нәрсә ул дигән энциклопедиялар бар иде. Ул әлбәттә рус теленнән тәрҗемә иде. Ләкин шул энциклопедиялардагы терминология ул безнең күңелгә кирип калды бит инде. Андагы мәгълүматлар, аның рәсемнәре дә бик сирәк кенә иде. Ләкин ул күз аллауны киңәйтү өчен шундый зур ярдәм күрсәтте. Менә бу китаплар безнең балалар бакчалары өчен чыккан. Ул менә шул баланың белемнәрен арттыруда, аның күз аллауын киңәйтүдә беренче карлыгачлар. Минем әлбәттә әйтәсем килмәгән иде. Илдар Камилевич аны әйтте инде, моның дәвамы булачак дип. Дәвамы баланың сүзлек составын тагын да ныграк киңәйтергә тиеш.
аның аласы белемнәрен тагын да ныграк зурайтырга тиеш һәм катлаулырак булырга тиеш инде. Менә буларны укып бакчадан чыккан балалар мәктәпкә укырга кергәчтен тагын да киңрәк мәгълүмат алырга тиеш булалар. Һәм дә инде комиссияга килгән мөрәҗәгатьләрдән чыгып та ишетәбез бит инде комиссияга шактый гына инде комиссия тарафыннан шактый игъланнар да ишетелгәндер бит. Төрле яклап татар телен кемдер анда бәйге итеп күрә, кемдер шигырь бәйгесе, кемдер тагын язмача хикәяләр язу буенча. Бу шул исәптән шушы фикерне дә истә тоту һәм инде ел сайын мәсәлән безнең милли китапханә белән берлектә Татарстан китап нәшрияты ел китабы дигән конкурс үткәрә һәм ул конкурс ел дәвамында милли китапханәгә килеп йөрүчеләр арасында нинди китаплар күбрәк ешыра алынганны күрсәтә. Ал беренче, икенче урынна кеше алган сан буенча. Һәм дә инде шуннан күреп беленә, нинди китаплар күбрәк алына, халык тарафыннан күбрәк укыла икәнлеге, без бу мәгълүматны да истә тотып ишетәбез. Һәм инде дөресен әйтергә кирәк, килгән кулъязмалардан да. Монда инде менә мәсәлән узган елны әйтеп өлгергән идек, безнең бит инде төймәле китаплар да бар бит инде. Шуны әйткән идек, безнең туп-тугыз дигән кнопкалы инде русча әйткәндә. Кнопкалы китабыбыз бар. Ул күз ачып йомганчы сатылып бетте. Кнопкасына басасың, татарча сөйләшә торган. Булар апат тарафыннан да яздырылган булган. Арапа сөйле шигырьләре. Һәм шуны килеп сораучылар менә бүген дә кибеткә теләсә кайсы безнең китап кибетенә кирип, безнең сатучы белән элемтәге әзрәк кенә сүз кушсагыз, алар шуны халык сорый дип әйтәчәкләр. Бу инде без сентябрьдә булыр дип вәгъдә биргән идек. Тагын шундый ук берничә китап әмма ләкин аның аудио моделе Кытайдан кайтарыла торган. Шуңа күрә әзрәк сузылды. Анда границалар ябылып бу пандемия аркасында. Әмма ләкин алар быел кайттылар инде менә бу аудио модельләр. Ел азагына кадәр эшләп бетереп, бу китаплар да безнең китап кибетләрендә булачак алла бирсә. Кстати, алар да менә комиссия тарафыннан белән берлектә эшләнгән китаплар. Ансы турында аерым очрашып тагын тәкъдир итәрбез. Тәкъдим итәрбез. Матбугат конференциясы безнең интернет трансляция бара. Бизнес онлайн электрон газетасыннан Альфред Мөхәммәд Рахимов ике сорау юллаган, аларында укып китим. Во сколько обошлось издание книг? Менә төште бу китапларны бастыру һәм икенчесе. Были разговоры о присоединении ТКИ к Татмедиа, как сейчас обстоят дела. Андый сүзләр булды Татмедиага кушу турында хәзер хәлләр ничек? Безнең кушу дигәннән әнә бүгенге көндә нич кушалармы, кушмыйлармы дигәндәй, без былай да Татмедиа өлкәсендә эшләүче нәшрият, дәүләти тарафтан, менә дәүләт тарафыннан уйлап карасак, дәүләт өчен һәм менә Татарстан Республикасы өчен безнең менә Татарстан китап нәшрияты, Татмедиа агентлыгы, Татар информ, анда башка мәгълүмат чарасы, алар барлыгы да дәүләт өчен бер системаның өлешләре дип әйтәсем килә. Һәм бу аның Татарстан китап нәшрияты дигән өлеше уң якта торсамы, сул якта торсамы, аңа бик нәтиҗәсендә зыян килмәслек булсын. Менә шул гына. Һәм барыбер шул бер системада эшлибез. Монда инде Альфредка рәхмәт сорау өчен, борчылганы өчен, чөнки бу мәсьәлә бер вакытны шактый гына безнең коллективны да борчып алды. Нәрсә, билгесезлек бит инде, теге нәрсә булачак, ничек булачак, һәм шуны әйтәсем килеп. Барысы да яхшы булачак. Бер нинди бүгенге көндә андый планнар каралмый инде бу теге, әмма ләкин каралса да, дәүләт теге начарлык эшләү өчен аны бер дә теге аның өчен эшләнгән максатларда эшләнгән әйбер түгел. Бу беренчесе. Икенчесенә инде Альфред үпкәләмәсен, мен җавап бирергә минем бик хокукларым юк, чөнки монда өлешче коммерция әсәре дип әйтәсем килә, һәм бу Татарстан китап нәшриятының коммерция әсәре түгел. Менә без бергә килешү буенча, килешүнең Расмен һәм Иксмо нәшриятләрен белән килешүдә анда бер пункт бар. Biz акча мәсьәләләре турында бер кайда да мәгълүмат бирмәүгә кул куйдык.
Аның бит бәясе бар, %30 сум. Китапның бәясе %30 сум. Росменның үзендә чыккан китапларның бәясе %70 сум. Татарча чыккан китапның бәясе арзанрак та була әле. Бу инде реализация бәясе. Бу кибеттәге бәяләрме? Әйе. Бердән Ни өчен шулай аерымы бар? Рус телләре кыйммәтрәк тора. Ну, димәк, Татарстан китап нәшрияты үзе өчен бик күп акча эшләмәгән. акча эшләмәгән инде бу китапларда. Росмен хәтер. Коллегалар Анда сорау. төрлечә булырга мөмкин. Мәсәлән, тираж, русчаның тиражы күбрәк булганга күрә аның чыгымнары да төрлечә итә. Сорауларыгыз бар калдымы? Әгәр дә сораулар булмаса, шуның белән тәмам. Бик Рәхмәт рәхмәт. барыгызга.